Kurtka bike ул турдан турын Нурихан Фаттахның әнисе ул, ягъни минем кайнанам. Ата-тәйнең язган әйберләре белән мин аның оныгы булган өчен кызыксынмыйм. Ендидер куян кайышарга тиеш билгеле, мен ал буга ашады. Кызгыра торган романын Нурихан Фаттах күптән яза башлаган булган. Инде ул тарихи язучы буларак танылгач, Итил су ака турыр дигән романы чыкканнан соң, аның тагын да ераграк, халкыбызның ераграк тарихына үтеп керәсе килгән күрәсең. Аның язылу тарихы, ничек дип әйтим инде, өйрәнү, китаплар уку, аннан соң Кытай белгечләре белән аралашты ул. Бигрәк тә Таскин дигән бер галим Мәскәүдән янына барып та кайтты ул. Менә шул өйрәнгәннән соң, роман язганнан соң, бераз язганнан соң дип әйтик инде. Ул 72-нче елны Монголияга барып кайтты, иҗат командировкасына. Андагы күчмәләрнең тормышын, әле күчмәләр сакланган була ул вакытны, бәлки әле дә бардыр алар. Аннан соң Монголияның табигать шартларын өйрәнеп кайткач, ул яңадан дәртләнеп, ул романны яза. Һәм 77-нче елны аның беренче кисәге язылып бетә романның. Һәм ул аны тагын бер ел әле бер каяда әйтмичә, күрсәтмичә яткыра. Ул аны суыту дип атыдыр я. Ачык мендер ул. Яңадан укып чыга, яңадан кайбер төзәтмәләр кертә. И шулай итеп, бер елдан соң ул аны Казан утлары журналына итеп тапшыра. Роман журналда бер ел ята, 2 ел ята. Басарга уйлаучы да юк. Мен әле укыйбыз, редколлега членнары укый, өйрәнәбез дигән кебегрәк сүзләр әйтә. Соңыннан узакка киткәч, Нурихан инде күрәсең ныграк сорый башлый инде. Сәбәп нәрсә, ник басмыйсыз дип. Ул инде турыдан-тура әйтә. Басалмыйбыз романны, Нурихан, чөнки цензура рөхсәт итмей. Главликтан рөхсәт юк. Нурихан нишли? Язучылар союзы мөрәҗәгать итә. Анда ул үзенең гаризасында, менә мин романны коллегаларым укысын, тикшерсен, аның ярамаган җирләрен әйтсеннәр, төзәтермен дигән кебегрәк гариза яза. Инде идара утырышыннан соң тагын да 1 ел уза, 2 ел уза, романны басучы юк. Шулай да 2 елдан соң, ягъни роман Казан утларына тапшырылып 4 ел узгач, аны бастырып чыгаралар. Куртка бикә ул турыдан турын Нурихан Фаттахның әнисе ул, ягъни минем кайнанам. Менә ул Нуриханга үпкәләгән вакытта, үпкә белдергәндә, нәкъ шулай сөйләнәдер ул. Менә мин барысын да беләм, миңа изгеләр җиткереп тора дип, ни дип инде. Ләкин аннан да бигрәк, менә бу Куртка бикәнең соңыннан Ментиян басып кергәннән соң, аны кулга төшергәннән соң, аны бит утка, ушакка ташларга җыйналар. Шул вакытны Куртка бикә юка гына чәчләрен, инде агарып беткән чәчләрен пылтыратып, аны тоткан кешеләрне икесен ике якка этеп җибәреп, үзе утка ташлануы, менә мин аны бүгенгедәй, менә кайнанамны күз алдына китерәм, кулларын югары күтәреп, кычкыра, утка ташлана һәм янып үлә. Менә шундый итеп күз алдына китерәм мин Куртка бикәне. Минем кайнанам бик горур кеше ул. Бакчага йөрмәдем, әти өйдә утырып эшләгәч. Аның эше язучы буларак, мин туганда инде өйдә генә утырып эшләүе. Шуңа күрә аның белән калайым әни эшкә киткәндә. Ул мине көн сайын урамга алып чыгадыр, урманда йөреп керәдер. Кыш көннәрендә бигрәк тә истә калган. Аннан соң утырырга яратадыр мин аның өстәл астында, ничектер ул. Иң уңайлы урын кебек, бөтен яктан капланган язу өстәле астында. Сызгыра торган уклар беренче мәртәбә басылып чыкканда, мин мәктәптә уккан чагым Казан утларында чыкты ул, аның беренче өлеше.
Беренче уку булды ул минем. Шунда әнинең сораганы истә калган. Менә сиңа кайсы герой ошады? Сиңа куянкай ошагандыр инде миңа инде. Бик ачуым килгән яңа. Нишләп мине балачага санап, шулай ниндидер куянкай ошарга тиеш билгеле, миңа ул буга ошады. Укыдым тагын инде соңыдан берничә ел элек кенә, ансы инде аның икенче төрле уку булды. Ансын мин аңлап укыдым, ансын кызыксынып укыдым, ансын картадан карый укыдым, хәтта карта сыза укыдым, булар шунда булган икән, монда булган икән дип. Һәм бу укыганда менә шундый фикер, ул шул хәтле җентекләп, бөртекләп менә аны бөтенесен күрсәтеп язган икән, аны карарга була, күз алдына килә. Бөтенесе менә аны тот та сериал иттереп төшер хәзер үк. Нурихан Фаттах кебек язучының оныгы булу, ул бер яктан зур дәрәҗә, җаваплылык. Ләкин башка кешенең оныгы булуыннан әллә ни аерылмый дип уйлыйм мин. Чөнки ничек кенә булса да барыбер карт әтәйнең язган әйберләре белән мин аның оныгы булган өчен кызыксынмыйм. Миңа бу өлкә гомумән тарих өлкәсе, тел өлкәсе кызык булган өчен укыйм һәм аны пропагандаларга тырышам. Кабинетында бик күп китаплар бар. Аларны һәрберсен ачып карасаң, монда нинди генә китаплар юк. Азия, Африка телләре, ниндидер индеецлар телләре турында сүзлекләр төрледән төрле. Аларны ачып карасаң, һәрберсендә ниндидер язулар бар, өстәмәләр бар. Кайдадыр кызыл ручка белән, кайдадыр яшел ручка белән, кайдадыр кара ручка белән сызылган. Алар бит инде барысы да юкка гына сызылмаган. Мин аны карт әтәй дип йөртәм инде Нурихан Фаттахны. Карт әтәй аларны сызганда нәрсәдер турында уйлаган. Ниндидер татар теле белән, бәлки төрки телләр белән охшашлыклар тапкан ул телләрдә һәм башка менә әсәрләрне укыганда да шулай ук монда бу китапханәдә булган. Мин аларны күрәм һәм минем бик тә сорыйсым килә, бик тә беләсе килә. Ләкин мин аны үзем әлбәттә белә алмас идем, чөнки ул менә бу китаплардан да күбрәк әйбер укыган кешенең белем багажы бик тирән һәм сызгыра торган укулар әсәрен укыгач та бәлки шул бөтен белемнең бер өлешен булса да алып буладыр. Гауди сугышчылары сөйнеп, ашкынып, сөннәрне әзерлекләп алга ташландылар. Изге күк, изге ди алар ягында иде. Бөек падиша Гауди алар белән иде. Шулай булгач, җиңү һичшиксез аларныкы булачак иде. Сөннәрне куа-куа, алар Пинчән янындагы Байден тауына кадәр барып җиттеләр. Бөтен үзәндә шатлыклы авазлар яңгырап торды. Күктә, баш өстендә аларга көч биреп, дәрт биреп, кышкы кояш балкып торды. Ләкин көтмәгәндә алдагылар нишләптер читкә каердылар. Көчле ташкын нәрсәгәдер төртелеп, тукталып калгандай булды. Шул чакны тау артларыннан, тау араларыннан сөннәрнең пел кебек симез атларга атланган яшь таза ирләре атылып чыктылар. Алар бик ерактан әйләнеп үтеп, Байден тавы буйларын шылгап ала башладылар. Әзерлекләнгән таркау сөн сугышчылары каядыр качып юкка чыктылар. Күп тә үтмәде, тыелгысыз сөн шируе иләмсез зур элмәк сыман булып, кыршау сыман булып, Байден тавын һәм аның тирәсендәге 320 меңлек хан гаскәрен уратып талды. 320 мең арасында Гауди падиша үзе дә бар иде. Элмәк кысылу белән күккә таба берән-серән сәер уклар очты. Һәм шуннан соң ук диярлек, җәй көнендә күк күкрәвен, давыл вакытында җил улавын хәтерләтеп, тау ягына меңләгән, 100 меңләгән сызгыра торган уклар ява башлады. Бик кыска вакытта бөтен тау буе, бөтен хан шируе коты алынып, тораштай катып калды. Сөннәргә якынрак тезмәләрдәге атлар кешеләр кисеп ташлангандай җиргә аудылар. Кулдан кораллар тезгеннәре ычкынды. Күп яулар күргән бу кыргыйларны үтергән куркусыз чин ирләре шашынып, ярдәм эзләп әле бер-берсенә карандылар, әле күккә карадылар һәм күңелләре белән бөек падишага ялваруларын юлладылар. Ләкин аларга инде беркем дә берни дә ярдәм итә алырлык түгел иде.